Укучылар, исегезгә төшереп китәм. Дәресебезнең темасы Кызыл китап битләре буйлап. Ә хәзер әйдәгез практик өлешенә күчәбез. Беренче бирем. Бирелгән экологик проблеманы ул үз эченә ала торган зона белән тоташтыр. Экологик проблемалар. Көтүләрне бер урында озаклап көтү, авыр техника белән туфракны юк итү, диңгезләрне һәм яр буйлары нефть белән пычрату, урманнарны кисү, күчмә ком өемнәре арту, браконьерлык, сирәк хайваннарны аулау. Табигый зоналар. А. Арктик чүлләр, Б. Далалар, В. Тундралар, Г. Кара диңгез буе, Д. Чүлләр, Е. Урманнар зонасы. Булдымы, укучылар? Яхшы. Ә хәзер әйдәгез үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырыгыз. Икенче бирем. Рәсемнәрне игътибар белән кара. Бу хайваннар Кызыл китапның кайсы битләрендә бирелгән? Диңгез сыеры, сәяхәтче күгәрченнәр, алар инде юкка чыкканнар. Кызыл китап битләрендә кара төс белән бирелә. Ирбиз, кызыл бүре, амур тигры, алар инде үлеп баручы төрләр. Кызыл китапта алар кызыл төс белән бирелә. Ал фламинго, джейран, бүген көндә алар бик аз калган. Кызыл китапта алар сары төс белән бирелә. Елга кондызы, поши, үрчетеп күбәйткән төрләр. Кызыл китапта алар яшел төс белән бирелә. Өченче бирем. Сорауларга җавап бир. Беренче сорау. Сезнең якларда Россиянең Кызыл китабына кертелгән үсемлекләр һәм хайваннар бармы? Икенчесе. Россиянең Кызыл китабына кертелгән төрле табигый зоналарда тереклек итүче үсемлекләргә һәм хайваннарга мисаллар китерегез. Өченчесе. Төрле табигый зоналарда сирәк төрләргә янаган куркынычларны тасвирлагыз. Һәм дүртенчесе, сирәк очрый торган төрләрне саклау өчен нәрсә эшләнүе турында мисаллар китереп сөйләгез. Укучылар, афәрин, булдырдыгыз. Шуның белән безнең дәресебезнең практик өлеше дә ахырга якынлашты. Киләчәктә сезгә уңышлар теләп, сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.